Сәлемсіз, қайырлы күн достар. Мен бүгін қабаттан коуч-психолог Илюза Әменова қонақта. Қайырлы күн, қайыр баршаңызға да біз енді күміш қыңғырау мәжетінде әліге әйтергә кирәк сәхифәне дәвам итәбез. Һәм инде Алия нинди сорау белән миңа бүген килде микән? Әйдәгез тыңлап карыйк. Мен бүгін бүтін балаларға да қызыклы була торган тема сайладым. Тема біз нигә кызлар әтиләрен якынрак күрәләр, ә малайлар әниләрен. Менә ничек икән. Кызлар әтиләрен ныграк якын күрәләр, ә малайлар әниләрен. Әле бит кызлар һәм малайлар гына түгел, әтиләр дә кызларын якынрак күрәләр. Һәм инде әниләр дә малайларын якынрак күрәләр. Дөресен әйтергә кирәк, бу бик нык бер яктан кызларга, малайларга гына, балаларга гына түгел, хәтта әти-әниләргә дә бик нык кызыклы тема булыр дип ышанам. Һәм моның тирәндә ята бик нык аңлатмасы. Менә беренче тапкыр бу теманы ача психоанализ, гомумән психологик практиканы тормышка ашыручы Зигмунд Фрейд һәм уланың асылында, нигезендә гомумән табигать ята дип әйтә. Менә без хатын-кыз буларак бит бу очракта Алия белән мин Без инде үзебезгә тормыш иптәше буларак иратны сайлыйбыз бит инде, Безнең табигатыбыз шулай яратылган. Балаларыбыз да дуслар туу белән үзләренең капма каршы җинесендәге ата-анасын сайлый икән. Мәсәлән, малай кеше туа икән, ул автомат рәвештә аның янәшәсендә, аның янында бит инде капма каршы җинестә әнисе һәм табигаты белән шул әнисенә тартыла икән. Кыз бала табигаты белән әтисенә тартыла икән. Менә нигездә шулай аңлатыла ул. Ләкин инде тора-тора, менә нәрсәне дә игътибар итәргә кирәк, Шундый момент та бар. Әти кешенең малаена карата ныграк, мәсәлән, җаваплылык белән караганын. Кыз балада, баланы булай гына әйткәндә иркәләп кенә ярата, Менә шундый кызык момент бар, дуслар, Әти кеше һәм әни кешенең яратулары арасында аерма бар икән. Әни кеше ярата шартсыз. Менә сез өйрәнерсез аны биология фәненнән өйрәнелә ахры ул шартлы һәм шартсыз рефлекслар. Менә шартлы рефлекс ул, димәк, нәрсә өчендер ярату, ә шартсыз рефлекс бер нигә карамастан ярату. Хатын-кызда шундый әйбер бар, әни кешеләрдә, алар бер нигә дә карамастан яраталар, димәк, шартсыз. Әти кешеләр шартлы яраталар, алар һәр вакыт нәрсә өчендер яраталар. Менә син аныңа әти кешегә, мәсәлән, ниндидер яхшылык эшләдең, сине ярата. Син, мәсәлән, 5 алдың, син молодец, сине ярата. Ниндидер яхшы гамәл кылдың, сине ярата. Әни кеше исә, син 5-легә укыйсың, Алла сакласын, 2-легә укыйсың. Аңа мөһим түгел, әни кеше болай да ярата. Менә Алия, син әйт әле миңа. Син үзеңә әти-әниләрең тарафыннан ниндирәк мөнәсәбәт, мөгамәлә сизәсең, сиздең моңа хәтле. Ничек иде? Кайсысы ныграк ярата кебек сиңа? Башта әнидер дигән идем. Яңадан үсә башлагач, әтигә ачыла башлагач, әтидер дип уйлыйм. Әтиң белән ныграк аралаша башлагач, үскәч инде, әтиң ныграк ярата кебек иде. Менә монсы инде әниң белән әтиңнең сиңа мөнәсәбәте. Син үзең кайсын ныграк яратасың, әтиңне, әнingне? Икесен дә бер тигез яратам, ләкин барыбер әти кызы дип уйлыйм үземне. Менә бит ничек, дуслар. Шул мәгънәсендә мин сезгә әйтеп торам. Это от природы, табигатьтән бирелгән. Хатын-кыз иратка. Син бит менә дөресен әйткәндә, кечкенә вакытта якын тирәдә иратлардан бер әтиң генә. Без инде әлбәттә кыз балалар табигатыбыз белән иратларга ярарга тырышабыз. Аларның назын тоярга тырышабыз, Шуңа күрә без әтиләребезгә тартылабыз. Шуның белән дә әтиләребез дә безне ныграк ярата. Әниләр мәсьәләсендә дә шулай ул. Һәм шундый, менә тагы бер моментны әйтеп үтәм, Монсы булды табигать белән тартылу, Хәзер бу безнең кечкенә балаларыбызның әтисенә, әнисенә тартылуы. Менә әти белән әни дә бит аңлы рәвештә, кайвакыт аңлы рәвештә, кайвакыт аңсыз рәвештә, балаларына, әни кеше малаена игътибарны күбрәк бирә, әти кеше кызына күбрәк игътибарны бирә. Нәрсә белән аңлатыласың бу? Мәсәлән, гаилә тормышында
Хатын кыз белән ир атның, әйме, ир белән хатынның дип әйтәм инде. Мөнәсәбәтләре бик ахти түгел дип әйтәм инде. Бик уш китмәле түгел мәсәлән, әйме. Һәм шунда хатын кыз үзенең малаенда идеаль иратны тәрбиялим дип уйлый. Үзенең иреннән алмаган игътибарны да оннан алырга тырыша. Үзенең ирендә булмаган сыйфатларны да онда булдырырга тырыша. Күз алдына китерәсезме? Ул үзенең ирен тәрбияләми, ләкин ирендә күрергә теләгән сыйфатларны баласында булдыра. Шулай ук ул әти кешегә дә кагыла. Әти кешедә без бит менә бик шундый кызыклы момент, менә шул өлешен безнең хәзерге әңгәмәнең әйме олы кешеләрдә, әти-әниләрдә тыңласа бик нык яхшы булыр иде. Без ирле хатынлы булгачтан бик аз сөйләшәбез. Без үзебезнең эчке кичерешләребезне әйтмибез. Хәтта менә безнең тормыш иптәшебез, бу очракта иребез, мәсәлән, әйме, миңа әллә матур назлы сүзләр әйтергә тели, ләкин кыенсына. Чөнки так не принято, алай кабул ителмәгән мәсәлән, әйме. Әйтәсе килә миңа назлы сүзләр, ләкин ул кыенсына, чөнки аны өйрәтмәгәннәр, әйме. Һәм шул миңа әйтелмәгән матур сүзләрен ул әйтә үзенең кызына. Менә күрәсезме? Димәк, ул инде яшәү барышында әти белән әни балаларында чынлыкта күрергә теләгән, үзләренең тормыш иптәшләрендә күрергә теләгән мөнәсәбәтне, бергә төзергә теләгән, аңлашылган, бер-берсе белән аңлашу рәвешендә төзергә теләгән мөнәсәбәтләрне балаларына куялар икән. Һәм менә шушы өлештә берникадәр авырлык та килеп туа. Чөнки кайбер әниләр, әйме, бигрәк тә әниләр, чөнки әниләр бигрәк тә тәрбия белән шөгыльләнә бит инде, әйме. Кайбер әниләр шул дәрәҗәдә тәрбия белән увлекаются дип әйтәм инде, әйме. Алар тәрбиягә шул дәрәҗәдә кирип китәләр, балалары, малайлары инде 25-30 яшькә җиткәчтән дә алар аны җибәрә алмыйлар. Чөнки алар үзләренә менә андый, менә практикада минем әйме шул хәтле күп сепарация булмаган дип әйтәләр, әйме. Не отсепарированы. Димәк, аерылмаган әнисеннән, әйме. Менә кечкенә вакытта үзенең ирендә булмаган сыйфатларны баласына биреп тәрбияли дә, ул инде зур егет булып җиткәч, ул анда үзенең көен көйли торган иратны күрә башлый. Башта ул бәләкәй улан тәрбияләде, әйме. Ул анда үзенең көен көйли торган, үзе эшләп тәрбияләп бастырган иратны күрә башлый һәм аңа үзенең көен көйләтә башлый. Булар тәлтеге моменттин сыноклар дип әйтәләр бит әле. Менә нәкъ сепарациясы булмаган, не отсепарированный иратлар, әйме, менә нәкъ шушы вакытта барлыкка киләләр дә инде. Һәм менә шуның белән әниләр безнең тормышларын бозырга мөмкиннәр малайларының балаларын. Шул мәгънәсендә әтиләр тарафыннан бик әз күренә. Әтиләр теге случаенда дип әйтәм инде, әтиләр вакытында ул хәтле түгел. Бары тик әти кеше кызын яклау, саклау белән генә булырга мөмкин ул. Әйме, именно теге сепарация дигән әйбер әти кыз арасында бик сирәк күренеш. Но әни белән малай арасында сепарация не отсепарированный дип әйтәләр инде. Сепарация процессы булмаган очраклар бик нык еш очрый. Һәм ул иң авыр очрак дип саныйм мин аны. Миңа калса, менә шушы әйтәм бит, табигый момент, когда кайчан балалар үзләренең капма-каршы җинесләренә тартылалар, табигый очрагы беренче вариант әйме. Һәм икенче вариант инде анысы яшәү барышында ул нәкъ менә башлана 3 яшьтән. 3 яшькә хәтле бала тартыла үзе, әйме. 3 яшьтән соң әти, әни уже кушылып китә шушы әйбергә һәм аларны инде үзләренә кирәкчә тәрбияли башлыйлар. Менә шушы ике вариантны тәкъдим итә алам мин, әйме. Һәм инде безнең тыңлаучыларыбызга да аңлашылгандыр дип әйтәсе килә. Һәм нәрсә тагын ассызлыклап үтәсе килә, әйме. Менә без бит инде Алия белән шундый темаларны яктыртабыз, әйме. Ул темаларны карап кына түгел, ул темалар өстендә сөйләшсәгез иде сез. Менә мәсәлән, бу видео язманы, менә шушы сәхифәне хәзергесен нәкъ бу бүгенге теманы тыңлаган кызлар һәм малайлар, әти-әниләрегез белән бу хакта сөйләшегез.
Чөнки нәкъ менә шушы моментлар сезнең күңелегездә үпкә барлыкка китерергә мөмкин. Әгәр дә сез сизәсез икән, әниегезнең, мәсәлән, кыз бала сизә икән, әнисенең малайына ныграк игътибар иткән, сиңа нык игътибар итмәгән, мәсәлән. Син бу турыда әниеңә әйтергә тиешсең, үпкә белән түгел. Менә без бит инде өйрәнгәнбез, гел үпкәләп, ачуланып, упрек белән дип әйтәм мин дәйме. Әниләребезгә, әтиләребезгә пыр-пыр-пыр менә шулай характер күрсәтергә. Бу очракта алай итәргә кирәк түгел, сөйләшергә кирәк. Әни, син менә абыйма, анда әнемәме ныграк игътибар итәсең. Ул да сиңа ныграк тартыла. Мин аның ни өчен булай икәнен аңладым. Менә шушы мине, мәсәлән, видео язманы карыйк әле синең белән бергә дип әйтергә мөмкин, әйме? Һәм һәр вакыт хисләрегезне әтиләрегезгә дә, әниләрегезгә дә белдертегез. Менә берничә киңәш бирәсе килә. Әгәр дә сезнең әтиегез яки әниегезнең энегезгә яки анда сеңлегезгә карата игътибарыныграк, миңа әзрәк дигән әйберне тоясыз бит инде сез, әйме? Тойсагыз, нәрсә эшләргә кирәк соң? Менә шул очракта мин сезгә аңлатып үтәсе килә. Әни кешенең мәхәббәте балаларга тигез була һәр вакыт. Ул тигез. Ул табигатьтән шулай яратылган. Ул, мәсәлән, сине һәм синең абыеңны, анда энеңне бер тигез ярата, барыбер. Ул малайга ныграк тартыла, ныграк игътибар итә, ныграк аны кайгырта, табигате буенча гына. Мәхәббәт дигән әйбер ул тигез. Аның буенча борчылырга кирәк түгел. Менә без, мәсәлән, гаиләдә 7 бала, әйме? Безнең әнкәебез 7-безне дә ярата. Әниебез, димәк, 7-безне дә бер тигез ярата. Бары тик ул, мәсәлән, малайларга мин күрәм аны, абыйларыбызга игътибар күбрәк. Һәм беләсең нәрсә белән минем әнием аны аңлата? Хатын-кыз бер кайчан да югалмый. Ул үзенә һәр вакыт урын да таба, һәр вакыт шөгыль дә таба. Ул үзен тәрбияли ала дип әйтә. Менә малайлар, алар берникадәр хатын-кызның ярдәменә мохтаҗ дип аңлата. Ул чынлыкта да шулай. Инде да әтием инде кызларны безнән ныграк якын күрә. Ул да табигате буенча безгә тартыла бит инде, әйме? Аннары соң инде яклаучыбыз, саклаучыбыз. Менә аңларга кирәк. Табигать барыбер өстенлек ала. Табигать барыбер үзенекен итә. Һәм аның өчен әниебезне, әтиебезне безгә гаепләргә дә, аларга үпкәләргә дә, аларга ниндидер начарлык теләргә дә, алар белән тарткылашып, талашып, ачуланышып ятарга да кирәк түгел. Бары тик менә нигезен аңларга кирәк. Әйтәләр бит әле. Рус телендә әйтәм инде, әйме? Баштан татарчасын сөйләшербез. Если ты не можешь изменить ситуацию, измени к нему отношение, әйме? Әгәр дә син ситуацияны үзгәртә алмыйсың икән, аңа карашыңны, аңа мөнәсәбәтеңне үзгәр. Менә хәзер сез, әйме, яшисез. Синең абыең бар, син сеңлесе. Әйме? Күрәсең, әниеңнең абыеңа игътибарны ныграк биргәнен. Ситуацияны үзгәртә аласыңмы? Үзгәртә алмыйсың. Тарткалашып талашудан файда бармы? Юк. Мөнәсәбәтең үзгәртә аласың. Бу бит табигатьтән икән. Димәк, абыем аңа табигате белән тартыла икән әниемә. Һәм әнием шуның аркасында абыема менә шундый игътибарны һәм кайгыртучанлыкны күрсәтә икән бит дип аңласак, безне отпустит, безне җибәрә. Чын мәгънәсендә. Шуңа күрә күп әйберне әйтергә кирәк, асылын аңласаң, ул күпкә җиңелрәк аңлашыла. Миңа калса, мин сорауга җавап бирдем. Менә русча әйтәм, исключениялар буламы? Исключение ни ди, мәсәлән? Мәсәлән, әни кыз балага тартылган чаклар, әти наоборот малайларга тартылган чаклар. Ул беләсеңме, осознанные люди дип әйтәм инде мин аларны, әйме? Аңлы әти әниләр. Була, әлбәттә. Менә мин 2 кыз үстерәм. Мин изначально дип әйтәм, баштан ук мин малай аттак кайтасы килмәде мин. Менә кыз. Тормыш иптәшемдә менә шулай кыз, әйме? Һәм мин кызларымның мин фанаты. Нәрсә генә эшләсәләр дә, нинди генә уңыш ясап бирсәләр дә, ниндидер уңышка ирешсәләр дә, мин аларның менә чиста фанаты. Мин фанат әни инде ул яктан, әйме? Менә аңлы әти әниләр, әйме? Сизәләр, алар улларына да кирәк, кызларына да кирәк. Дөрес итеп бүләләр үзләрен. По чувствам дип әйтәләр, хис буенча гына яшәмиләр, табигать буенча гына. Безнең бит әле Аллага шөкер, аңыбыз да, акылыбыз да бар, әйме? Андый исключениялар, әйме? Бик күп.
Ләкин аның өчен әтиән үз өстендә эшләргә тиеш. Укырга тиеш, белергә тиеш, өйрәнергә тиеш, тырышырга тиеш, ялкау булмаска тиеш. Чөнки безнең менә чын мәгънәсендә менә балаларыбыз телефонда утыра, миңа тими, әймен нык рәхәт. Бу бит ялкаулык. Шунда кызларым, әйдәгез әле бер тәмле пешерергә. Әйтәс, әйдә улым менә шулай. Ул бит күпме хезмәт сорый торган, күпме көч сорый торган әйбер. Шуңа күрә инде да бар анда исключениеләр, но бик нык көч сарыф итә торган һәм иногда кай вакыт әйме эрек юл кулланасы да килә торган моментлар. Шул Ярар, рәхмәт, бик зур итеп сорауга җавап бирдегез. Әйе, әгәр дә инде сорауларыгыз сезнең була икән, сез инде каналга да язып куя алалардыр, Skype үзләренең темаларын, сорауларын, нинди сорауларны без яктыртсак, яхшы булыр иде дигән әйме. Шулай ук кемнәр менә Алияне беләләр, әйме, социаль челтәрләрдән дә анда да яза аласыз. Әгәр дә мине социаль челтәрләрдә беләсез икән, миңа яза аласыз. Без бик шат булабыз сезгә файдалы буласак. Рәхмәт, сау булыгыз. Бүгенгә тәмам, без сезнең белән инде саубуллашабыз. Зур рәхмәт барыгызга да.